Сәлем дуслар! Иң-иңнер турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Ни көләсез? Юк инде, юк. Иң яраткан ризыгыбыз турында түгел. Иң яраткан дәрестә түгел. Хәер, иң яраткан дәрес дип әйтеп тә буладыр мөгаен. Минем иң яраткан дәресем география. Һәм без бүген географик иң-иңнер турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Төгәлрәк әйтсәк, иң биек таулар турында. Альпинистлар арасында 7 тау түбәсе дигән төшенчә бар икән. Бу дөньяның төрле почмакларында урнашкан тауларының иң биек нокталары. Һәм шушы биеклекләрне яулау һәр альпинистның хыялы. Дуслар, таныш булыгыз. Менә алар тауга менүчеләрнең хыялы булган иң биеклекләр. Пунчак Джайы җиңү пиги дигәнне аңлата. Иң биек таулар хит парадында Пунчак Джайы 7-нче урында. Винсон массивы 6-нчы урында. Ул Антарктидада Элсуорт тауында урнашкан. Биеклеге 4892 метр. 5-нче урынны Россия белән Грузия чигендә Кавказ тауларында урнашкан Эльбрус яулый. Ул Европаның иң биек ноктасы. Биеклеге 5642 метр. Эльбруска беренче тапкыр 1829 елда ук менгәннәр. Менә Килиманджаро Африканың иң биек тауы. Беренче тапкыр бу биеклекне 1889 елда ук яулыйлар. Шунысы кызык, 2008 елда бу тауга иң яшь альпинист 7 яшьлек Кит Бойт менә. Маккинли тауы Төньяк Америкада, Аляскада урнашкан. Оның биеклеге 6194 метр, һәм ул 3-нче урында. 2-нче урында торучы Аконкагуа Аргентинада, Көньяк Америкада урнашкан. Биеклеге 6959 метр булган бу тау дөньяның иң биек тауларыннан санала. Иң биек таулар хит парадын дөньяның иң биек тауы Гималай тауларындагы Эверест түбәсе тамамлый. Аның биеклеге 8848 метр, һәм аны Джомолунгма дип тә йөртәләр. Сезнең арагызда да тауларны яуларга җыенучылар юкмы? Хыялсыз кеше канатсыз кош диләрме әле? Хыялланыгыз, дуслар, бүгенгә сау булыгыз.